сәхнә теле укытучысы. Исәнмесез? Я, Аслан, сорауларыңны әзерләп куйдыңмы миңа? Әйе. Әйдә, сип. Мин җавап бирергә әзер. Резида апа, артистның төп коралы нәрсә ул? Артист сәхнәдә булганда, аның бүтән гәүдәсе аның коралы. Димәк, аның куллары да, күзләре дә, тавышы да, сөйләме дә, сөйләм аппараты, сулыш аппараты. Димәк, аның бүтән тәне аның төп коралы. Шуңа күрә артист үзен сакларга тиеш, тавышын, тамагын сакларга тиеш, авырмаска, салкын тидермәскә тиеш. Шулай бит? Ләкин шулай да иң төп коралларның берсе ул аның миңа калса сөйләм аппараты. Әгәр дә артист матур сөйләшә белә икән, димәк, ул инде бик хөрмәтле артист булачак. Әйе. Рәхмәт. Матур сөйләнгә өйрәнеп буламы? Әллә ул тумыштан биреләме? Бәлки кой берәүләргә ул чыннан да тумыштан биреләдер. Ләкин шулай да матур сөйләмгә өйрәнеп була. Моның өчен әлбәттә күп итеп укырга кирәк. Әгәр дә инде син татарча сөйләмеңне, татар сөйләмеңне яхшыртырга, камилләштерергә уйлыйсың икән, димәк син нинди телдә укырга тиеш? Татар. Татар телендә әлбәттә һәм иң мөһиме кычкырып укырга кирәк. Һәм әлбәттә ул тапшырулар карау, матур сөйләшә торган кешеләрне тыңлау, аудио китаплар тыңлау. Татар телендә аудио китаплар хәзер бик күп, аларны тыңларга була. Рәхмәт. Матур сөйләмнең нигезе нәрсә? Матур сөйләмнең нигезе, миңа калса, ул беренчедән фикер, чөнки сөйләүче нинди генә матур сүзләр кулланса да, әгәр дә аның фикере төзек түгел икән, аның сөйләме матур булмаячак. Икенчедән, матур сөйләмнең артикуляциядан тораймы матур сөйләм, ягъни аның тартыклары яисә сызыклары килә икән, авызында ботка оештыра икән, аңлашылмый икән, димәк, моның инде сөйләүченең файдасы юк, чөнки аны бер тыңлаучы да аңламый. Һәм әлбәттә тагын матур сөйләмнең нигезе тагын нәрсәле дөрес сөйләшүнең? Әйт әле үзең. Сулыш. Сулыш, әлбәттә, дөрес итеп сулыш алу. Диафрагмаль сулыш, шулай бит? Димәк, без корсакка алырга тиешбез кислородны, корсакка тутырырга тиешбез. Ул вокалистларда да бар, ул нәфис сүз осталарында да бар. Дөрес сулыш ала белү, ул дөрес сөйләмнең нигезе дисәк тә була. Так. Шигырьне, рольне тиз ятлау ысуллары бармы? Андый ысуллар алар бар. Алар хәтта интернетта да, менә ничек итеп тиз шигырь ятларга дип кертсәң, поисковикка анда килеп чыга. Шәхсән мин үзем беләсеңме нинди ысул белән кулланам. Мәсәлән, шигырь ятлыйм икән, башта аның беренче юлын ятлыйм, и туган тел, и матур тел мәсәлән. Аннан соң икенче юлын эзлим. Әткәм, әнкәмнең теле. Аннан беренче, икенче юлны тоташтырам. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Аннан соң өченче юлны ятлыйм. Дөньяда күп нәрсә белдем. Киттем беренче юлдан. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Дүртенче юлны ятлыйм. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Тагын беренче юлдан өйрәнәм шуны. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Ягъни мин һәрвакыт берәр юл истәп барам һәм шуны беренче юлдан гел кабатлыйм. Менә шулай бик яхшы истә кала. Ролingni ятлаганда син дә кулланырсың. Ярыймы шушы ысулны? Ярый, рәхмәт. Бармы тагын сорауларың? Әйе. Иң соңгы сорау ул сәхнәдә сүзеңне онытсаң, нишләргә кирәк? Сәхнәдә сүзеңне онытсаң, бетте баш. Андый вакытта сиңа бары тик партнерларың гына кул суза ала. Беренчедән, сиңа партнерларың ярдәм итә. Икенчедән, рольне ятлаганда, аны ятларга кирәкми, сукырларча ятларга кирәкми, аның мәгънәсенә төшенергә кирәк. Әгәр дә син рольне ятлаганда мәгънәсенә төшенеп ятлыйсың икән, димәк син сүзеңне онытсаң да, мәгънәсе буенча үз сүзләрең белән йөреп чыгасың. Әйе, ул автор текстыннан бәлки ераклашыр, әмма мәгънәсе, фикере шул калачак. Шуңа күрә инде сукырларча ятламыйбыз, башта фикеренә, мәгънәсенә төшенәбез, аннан соң гына инде шуны өйрәнәбез. Аңлашылдымы? Әгәр дә инде син бөтенләй аппак икән, баш миеңдә бернинди фикер, бер нәрсә юк икән, андый очракта сиңа партнерың булыша. Партнерың ничек итеп булыша ала? Аслан, син булай димәкче идеңме? Дип, ул сиңа синең сүзеңне искә төшерергә мөмкин. Син, әйе бит әле дип, коткару кругы тоткан сыман, шулай итеп ул сине коткара ала. Аңладыңмы? Резида апа, бик зур рәхмәт сезгә. Исән бул, Аслан. Дуслар, сау булашыр вакыт килеп җитте. Без бүген сәхнә теле дәресендә идек. Сезгә ошадымы? Ошаса лайклар куегыз. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Исән сау.